Исәнмесез. Һәр беребез камиллеккә һәм яңалыкка омтылып яши. Шырлар алмашу белән гореф-гадәтләр, йолаларыбыз да бүгенге көнгә яраклаша. Буыннан буынга сакланып килгән рухи байлыкларыбыз бүгенге тормышта да кулланыла. Тапшыруларыбыз әнә шул хәзинәләр хакында. Бүгенге кунагым Чаллы шәһәренең танылган җырчысы, автор башкаручы, бик күп милли чараларны алып баручы Илнур Гомаров. Ассаламу алейкум. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, исәнмесез Хинсия. Үзең син кайсы яклардан туган авылың турында сөйләп кит әле башта. Кайсы яклардан дигәннән инде безнең туышыбыз Яңа Чишмә районы Яңа Чишмәдә тудык. Һәм инде менә 1 яшь булганда әти-әни Чаллы шәһәренә күчеп киткәннәр. Минем әти белән әнинең туган яклары инде ул Аксубай районы Яңа Ибрай авылы. Һәм инде мин үземнең туган якларым дип шушы Яңа Ибрайны Чәтрәнне саныйм. Инде балачак, каникул вакытлары шулай авылда, әби бабай, абый янда печән чабып, авыл эшләр эшләп узган. Шуңа күрә туган яклар күңелемә бик тә якын. Әмнә бигрәк тә авыллар аша узасыңдыр, әйме авылларның төзеклегенә, йортларга игътибар иткәнең бармы? Чыннан да юлда еш йөрергә туры килә, һәм инде менә төрле татар авыллары аша узганда, менә туган якларга кайтканда, инде татар авылларының матурлыгы, төзеклеге, йортларның төзеклеге таң калдыра. Кайбер авылларда бит инде илнең түбәләре дә, иде бер төскәрәк буялган була. Кайсы якларда, мәсәлән, безнең туган якларда капкаларны биек ясыйлар. Чуашстан якларында тора торган татарларның аларның тагын да биегрәк капкалары. Кайсы якка барсаң, кайсыдыр авылларда инде менә тәрәс наличниклары күз алдына менә килеп баса. Ул димәк инде менә авылда шуны тәрәс йөзлекләр ясаучы мастерлар бар димәк. Кайсыдыр авылларда бөтенесе бер төрле, кайсыдыр авылда ул төрлечә. Димәк, монда бер генә түгел, берничә мастер оста бар дигән сүз. Менә шулар көріп инде менә әле безнең татар авыллары яши, матур, авылда осталар бар дигән шундый уйлар язып китәсең. Һәм инде сразу үзебезнең туган яклар, туган авыллар искә төшеп, үз алыма теге җырда килеп кайтырга шундый вакытларда була. Шундый җыр искә төшә. Керегесез тешләремә авылым урамнары, күңелемдә яңгырасын яшьлегемнең җырлары. Кайтам әнкәй, кайтам әле төшләремдә авылыма, агыбыз паратларына җигеп чыгам синең каршыңа. Керегесез тешләремә авылым урамнары, күңелемдә яңгырасын яшьлегемнең җырлары. Керегесез тешләремә авылым урамнары, күңелемдә яңгырасын яшьлегемнең җырлары. Кайтам әнкәй, кайтам әле төшләремдә авылыма, балачак дусларым белән йөрергә дип болында. Керегесез тешләремә авылым урамнары, ишетелсен кичләремдә туган якның җырлары. Керегесез тешләремә авылым урамнары, ишетелсен кичләремдә туган якның җырлары. Тешләремә авылым урамнары, күңелемдә яңгырасын яшьлегемнең җырлары. Керегесез тешләремә авылым урамнары,
Elesine kişlerimde tuğan yakның jırlары Güngelimde yangırasın Yeşiligimning jırlары Bala şakның jırlары Tuğan yakның jırlары Yurt yanına kelip tuttağaç, iň birinçi күзләр bütünde terezelerge düşeymi? Sizning tüp negizde neçe tereze uram yoqqa qarap tura? Менә әби белән бабай безнең инде авылдагы йортларында урамга карап тора 5 тәрәзә. 5. Инде менә туган нигез дип инде әгәр туган йорт дип сөйләшәгән. Әгәр бүген көндә үзебез тора торган менә үзебезнең өйдә инде безнең урамга 8 тәрәзә карап тора. Син аны беләсеңме, ни өчен алай синең төп нигездә 5 тәрәзә, ә үзеңнең 8? Ни өчен урам якка ул кадәр тәрәзә? Минем аның турында уйлаган юк. Инде шуңадыр узган барган кешене, күршеләрне күзәтеп, урамда нәрсә булганын белеп торырга, кояш яктысы өйгә кирсен өчен тәрәзәләр теге зуррак та ясыйлар, күбрәк тә, шуның өчен дер бәлки. Менә Илнур күңелне иң сөендергәне соңгы елларда яңа төрле яңа тәрәзә йөзлекләре барлыкка килә башлады. Менә алдагы сюжетыбыз шул хакта. Bizning avul Kurmalı avulu. Bu bizekler üzümün de выдумкалар бар. Yanları şu üzümüzün Kurmalı avulundan apatkan neler de var, ülgüler de var. Bizim avul elegilikten udanlık avullar indi. Tarak, anda itik basu, çıpta suğulikten, balta ustaları, yaş yaktan eti kolasında işlem, eti timirsiydi. Gel 9 yaştan Kara karşı eti bilen timirçilikte işledim. Şu kış kuvaldılar bilen soğup. Kalayını barıp satıp alabız. Apaytabız, apaytkandan soň ülgüler bilen kisebіз. Kiskenden soň turaytabız yakşılap, bilen stanok turaytatırgan. Turaytkandan soň ne bilen jiya başlaybız. Şuşunday nendiniga kerek. Her bir nige bilen munday nendi figuraga indi. Terezge, işik, kappaga her birisine addinin özünün neyi var. Bana her bir kişi ayta bitinde timir eğer de göz tiymesin desen bulakka tağıp koyarak kuşalar kökerekке, asqa qaratıp. Bunda da şunun neyi vardır, timir aybiri en birinci motor aybir gözünü üzerine tartıp ala. En birinci nege kirgende gözünü üzerine tarta. Yavuz kişilerden saklar için göz tiymesin için indi. İge tege bütün uramda kalıp kirgen kişinin de ucu anın içinde bulgan zehirligi kimi bite degende indi. Ağaç bilen işlegende indi ol yıl sayın buyarga gerek. Ol ekernep özünün neyin özgerte bara strukturaсын. Şuna göre indi mena bu kolay bilen hazır indi ol 30-40 yılga raşitini mena bunday işler indi. Bular zokka da yaşadı ekonomiyada onlara şol her bir kişiye iyi motorluqni dağın şotki yaxşı etip ko'rsatib berayi. Men aytib o'tganimcha endi temir aybiri bütün aşağı nelerini özünde yotup qala. Татар авылларында электә һәм хәзерге вакытта да хәлле кешеләр гадәттә үзләренең йортларының 3 тәрәзәсен урам ягына карата торган булганнар. Чөнки бу гаиләгә именлек китергән. Ул 3 тәрәзәнең уң яктагысы ир атныкы була, ир ат карашы, сул яктагысы хатын кызныкы була, ә уртадагысы Аллаһ Тәгаләнеке була. Аллаһ Тәгалә шулай итеп ир белән хатын кызны берләштереп һәм аларга үзенең рәхимлеген биреп тора торган була. Менә бу татарларга хас булган бер үзенчәлек.
Һәм без Литва татарлары арасында бигрәк тә Тракай шәһәрендә булган вакытта экскурсовод безгә нәкъ менә шулай дип сөйләде. Һәм әмма башка халыклар, мәсәлән, чуашлар яки руслар бу кагыйдәне белмиләр һәм шуңа күрә урам ягына 3 тәрәзә куймыйлар. Башка менә без Сибир якларында да булдык әйме. Анда 3 тәрәзәле йортны күрсәк, монда татарлар яши икән дип шатланасың инде. Шул хәтле һәм тәрәзәнең наличникларын гадәттә я зәңгәргә буйлар, я яшелгә буйлар. Шулай итеп тормышка матур иттереп, күңел шат күңел белән карарга мөмкинлек тудыралар. Безнең татар халкы һәр вакытта чиста, пөхтә булган һәм алар тәрәзә наличникларын гадәттә зәңгәргә буяганнар. Чөнки зәңгәр ул күк төсе. Шул төс белән булса да Аллаһ Тәгалә белән яки күк белән сөйләшергә омтылганнар. Һәм күккә, Аллаһ Тәгаләгә ярарга тырышканнар. Чөнки зәңгәр төс ул мәңгелек төсе. Булды, заготовка булды, менә шушыннан наличник килеп чыга тиешне безнең. Компьютер белән программа төзегәч, станокта эшлибез. Шулай булгач инде бу бик тигез чыга, бик матур булырга тиеш. Электән аны пышкылары белән төрле кораллар белән саганнар. Хәзер инде яңа заманада яңа кораллар килеп чыкты. Шулар белән эшлибез. Менә улай кистек. Хәзер инде моны барабар пычак белән эшкәртәсе була. Хәзер менә моны инде шомартып, буясак, кодакка куярга да була. Менә хәзер шушы эш белән үземнең семьяны туйдырам. Идеялар, уйлар төнне бик килә. Шуңа күрә аны төнне уйлап утыргач, иртән тизрәк киләм дигән, инде агачтан, фанерадан, төрле материаллардан тормышка китерәм. Уеп ясалган бизәкләр арасында геометрик һәм үсемлек мотивлары, шулай ук кәкре сызыклар, спиральләр, ярым спиральләр бар. Тәрәзә йөзекләрендә зооморф мотивлар, стильләштерелгән күгәрченнәр, еланнар һәм башка хайван фигуралары очрый. Гади генә кебек тоелган йортлар да кисеп ясалган нәкышләр белән бизәлү хисабына сукланып тоелмаслык матур күренә. Алтын мирасны сакларга кирәк. Авыл халкы кирпич иләр җиткерсә дә, үзенең шелтәрләп, кырып ясалган тәрәзә йөзекләре куюын дәвам итә, әйме. Һәм әле аның бит менә шулай калайдан эшләнгәннәр дә бар хәзер безнең авылларда. Осталарыбызның шулай камилләшеп, яңадан яңа бизәкләр уйлап чыгару үзе бер тагын күңелле. Менә бу наличникларны күргәч инде минем бабай искә чыгып китте. Минем бабай бик оста куллы, балта остасы иде һәм инде менә безнең авыл өендә ясаган бөтен өйдә, үй тирәсе дә менә шу наличникларда бабай үз куллары белән ясаган. Безнең якларда үзенчәлекле башкача бизәкләр белән ясыйлар. Инде менә махсус кораллары булмыйча, коралларсыз да шундый матур бизәкләр ясый алганнар элек вакытта. Безнең тапшырудан соң инде мин хәзер уйландым, безнең теге хәзер современныйрак ясарга тырышкан идек инде. Менә бу тәрәз наличниклары куйсаң тагын да матурайып, инде үзенчәлеге артып китмәс микән иебезне дип уйлап торам. Инде бу бизәкләргә килгәндә без мондый бизәкләр белән бакчада беседканы шуның белән ясадык. Читләрен форсаттан файдаланып дусларымны инде шунда чәй эчәргә, шашлыкка чакырам. Менә бигрәк тә матур, әле мастерларның, осталарның моны ясаганның телефонын бирсәң миңа. Һәркем үз эшенең остасы булырга тиеш. Сиңа да Илнур эшеңдә һәм тормышыңда уңышлар телибез. Алга таба да сине шулай зур сәхнәләрдә күрергә язсын. Матур җырларың белән шулай милләтебезне, халкыбызны сокландырып, куандырып, горурланып яшәргә язсын. Амин, рәхмәт. Кеше җирдә ни өчен яши? Үзенең кыска гына гомере эчендә
барысына да өлгерергә, эшләп калырга, киләчәк буынга үзе турында истәлек калдырырга тиеш. Әдәби, мәдәни, тарихи мирасыбызны бергәләп саклыйк. Сау булыгыз.